Türkiye Башкаласы Анкарада 13 сағат. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 11 июнь пәнҗешәмбе көне атна кичен. Сез турыдан-тур эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ишлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ершеннәре белән 3 тапкыр w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм ершен аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye İlbaşı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Kızılay Cəmiyyəti Uyuşuğunun 158 yıllığı oңайынан құтлауына мә уртаклашты. İlbaşı Erdoğan үз мөрәҗәгатендә булай дип белдерде. Хөрмәтле милләтебезнең хәйриячелек, шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек һәм теләктәшлек сыйфатларының символы булган Türkiye Кызылайы шикләрне узып киткән фидакарь һәм нәтиҗәле хезмәтләре аркасында бу өлкәдә дөньядагы иң хөрмәтле оешмаларның берсе. Авыр шартларга карамастан җәберләнгәннәргә һәм курбаннарга ярдәм кулын сузучы Төркия Кызылайының мохтаҗларның барысында яклавын, сугышлар һәм табигый афәтләр китергән яраларны дәвалавын һәм кешелекнең өмете булуын ассызыклап, Илбашы Эрдоğan булай дип өстәде. Мин Төркия Кызылайының илебезне мөмкин кадәр иң яхшы рәвештә тәкъдим итүен дәвам итәчәгенә ышанам. Тагын бер кат шуны әйтергә телим. Ул тынычлыкка, туганлыкка һәм дуслыкка хезмәт итүче көчен милләтебезнең ярдәмчеллегеннән ала. Еллыгы уңаеннан мин аның барлык хезмәткәрләрен иң ихлас хисләрем белән сәламлыйм һәм сөекле милләтебезне бу абруйлы оешманы хупларга чакырам. Иран инкыйлаб сакчылары армиясе Америка һөҗүмнәренә җавап буларак Фарсы култыгы төбәгендәге төп Америка базаларына юнәлүен ачыклады. Иран Кувейт һәм Бәхрейндәге АКШның 18 төп хәрби объектына һөҗүм итүен җиткерде. Иран инкыйлаб сакчылары армиясе максат итеп алынган объектлар арасында Кувейттәге Али әс-Сәлим һәм Әхмәт әл-Җәбир һава базалары, шулай ук Бәхрейндәге Шейх Иса һава базасы булуын белдерде. Иран армиясы да белдерү ясап, Бәхрейндәге АКШның 5-нче флотына бәйле Патриот системалары һәм элемтә корылмаларының максат итеп алынуын ачыклады. Армия Иранның көньягына оештырылган Америка һөҗүмнәренә җавап итеп, АКШның 5-нче флотына интихар дроннарының очыртылуын да билгеләп үтте. Теракыятләр АКШның Иран көньягына оештырган һөҗүмнәре һәм Иранның моңа җавап буларак төбәктәге АКШ хәрби объектларына юнәлүеннән соң барлыкка килде. Иран инкыйлаб гвардиясы корпусы пәнҗешәмбе көнне АКШның Иранга һөҗүмнәренә җавап итеп Американың Иорданиядагы F-35, F-15 һәм F-16 хәрби очкычлары урнашкан базаны утка тотуын белдерде. Инкыйлаб гвардиясы үзенең көчләренең Эль-Азрак һава базасына һәм АКШның төп хәрби корылмалары дип атаган объектларга 12 баллистик ракета җибәрүен хәбәр итте. Белдерүдә һөҗүмнең базадагы корылмаларны шул исәптән анда урнашкан күп санлы Америка хәрби очкычларын юк итүе әйтелә. Инкыйлаб гвардиясы һөҗүмнәренең АКШның Техраннан көнбатышка Карач һәм Насарабад янындагы курорт, сәнгать комплексы һәм башка районнарга, шулай ук Пишва районындагы җирле инкыйлаб гвардиясы базасына ракета һөҗүмнәренә җавап итеп башкарылуын белдерде. Иранның инкыйлаб гвардиясы корпусы АКШның Иранга яңа һөҗүмнәреннән соң стратегик яктан мөһим булган Ормуз бугазы барлык кораблар өчен дә ябылды дип игълан итте. Пәнҗешәмбе иртәсендә рәсми Telegram каналында бастырылган белдерүдә инкыйлаб гвардиясы төбәктәге куркынычсызлык аркасында Ормуз бугазы нефт танкерлары һәм коммерция судналарында кертеп, барлык кораблар өчен дә ябык диде. Белдерүдә бугаз аша үтәргә тырышкан теләсә нинди корабка һөҗүм ителәчәк диелә. Сугыш аркасында бу мөһим су юлында хәрәкәт берничә ай дәвамында кискен кыскарды. JP Morgan финанс мәгълүматлары буенча бугаз аша күренгән хәрәкәт сугышка кадәрге дәрәҗәнең якынча 15% гына тәшкил итә дип исәпләнә.
Türkiye Ovazı dolkunlarında соңғы haberler тыңлайсыз. Газинең төньягындагы Кемал Адван исемендәге хастаханә мөдире булган доктор Хөсәм Әбу Сафия 1 елдан соң беренче тапкыр мәхкәмә каршына чыкты. Ул үзенең тоткарлануын гаделсез дип атады һәм Израиль югары мәхкәмәсеннән аны тиз арада азат итүне сорады. Әбу Сафия камерасыннан кулларына бугау салынган килеш видеоконференция аша катнашты. Аның адвокаты Насир Әбу Одех мәхкәмәгә Әбу Сафияның тоткарлануны кире кагуын һәм аны тиз арада азат итүне таләп итүен җиткерде. Әбу Сафия мин Газа сызыгындагы хасталарга, яраланучыларга һәм яклаусыз кешеләргә медицина хезмәте күрсәтүче бала табибы. Эшемне халыкара хукук һәм гуманитар стандартларга ярашлы буларак башкардым. Кулга алынуым хаксыз һәм гаделсез диде. Мәхкәмә аның тоткарлануын озайту турындагы карарын кичектерсә дә, карар берничә сәгать эчендә яки якын көннәрдә игълан ителер дип көтелә. Израиль армиясе 2024 елның 27 декабрендә Кемал Адван хастаханәсенә баскын оештырып, Әбу Сафияны кулга алды. Полиция мәгълүматларына караганда, пәндишәмбе көнне Кытайның көньягында урнашкан Гуанси-Джуан үзидарәле төбәгендә булган шартлауда ким дигәндә 7 кеше һәлак булган, 17 кеше яраланган. Дәүләт карамагындагы Global Times газеты хәбәр иткәнчә, шартлау җирле вакыт белән төнге 1 сәгать 40 минут тирәсендә Синан префектурасында булган. Полициянең башлангыч тикшерүләре нәтиҗәләренә караганда, шартлау үткәргеч газы яки шуңа охшаш сәбәпләр белән бәйле түгел. Шулай да җәмәгать куркынычсызлыгы хезмәткәрләре вакыйганың сәбәбен тикшерүне дәвам итә. Яраланган кешеләр хастаханәгә салынган, аларның барысының да хәле тотрыклы дип бәяләнә. Вакыйга урынында коткару эшләре дәвам итә. Синьян префектурасы файдалы казылмаларга һәм авыл хуҗалыгы ресурсларына бай булган таулы төбәктә урнашкан. Яңа тикшерүләр буенча галимнәр Австралия яры буенда миллионлаган еллык калдыклар сакланган урын тапкан. Ул дөньяның иң зур кит зираты дип санала. Шәршәмбе көнне Nature журналында бастырылган тикшерүләргә караганда, бу зур кит зираты Австралиянең Диамантина төбәгендә, Һинд океанының көньяк-көнчыгышында 46-16-7001 метр тирәнлектә табылган һәм якынча 1200 километрга сузылучы мәйданны били. Тикшерүчеләр бик күп казылмалар һәм калдыклар коллекциясын ачыклады. Шул исәптән диңгез төбенә баткан үле китлардан барлыкка килгән 5 кит калдыклары төркеме, шулай ук тирән диңгездә табылган 476 кит фосилләре. Бу төбәктәге табылган калдыклар арасында хәзерге вакытта яшәүче томшыклы кит төрләренең дә юкка чыккан төрләренеке бар. Атом изотопларыннан исәпләнгән дата буенча калдыклар 5 миллион 300 мең еллык. Тикшерүчеләр әйтүенчә, бу төбәкне өйрәнү Пилотсен шырыннан алып, бүгенге көнгә кадәр томшыклы китларның килеп чыгышы, палеоэкологиясы һәм популяция динамикасы турында мәгълүмат бирә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авасы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Эфирде Türkiye Ovazı. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында танылган Төркия авыр атлеты Наим Сөләйман улы турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде.
1967 елның 20 гыйнварында Болгарияның Родоп тауларында кышның кискен һәм аяусыз салкын көнендә Кыржа Али өлкәсендә яңа туган бала, әйтерсең лә дөньяның бөтен авырлыгы аның җилкәсенә төшкән кебек беренче сулышын алды. Кылагына Наим исемен пышылдаганда беркем дә аның спортта рекордлар гына куеп калмаячагын, ә милләтнең яшәү өчен көрәшенең иң көчле сәяси символына әйләнәчәген фаразлый алмас иде. 9 яшендә авыр атлетикада беренче адымнарын ясаган бу кечкенә буйлы бала стадионның тузанлы юлларыннан Олимпия подиумына кадәр сузылган тормыш юлында штангаларны гына түгел, ә милләтнең намусын һәм абруен да күтәрергә әзерләнә иде. Наим Сөләйман улы өчен авыр атлетика бер кайчанда техник спорт төре яки медальләр артыннан куу гына булмады. 1980 еллар уртасында Болгариядагы коммунистик режим төрек ашчылыгына каршы катгый ассимиляция сәясәтен башлап җибәрде. Бу сәясәт тарихка караңгы сәхифә булып кирип калды. 1984-1985 елларда төрек исемнәре мәҗбүри үзгәртелгәндә, дөнья күләм уңышларга ирешкән Наим режимның ассимиляция тырышлыкларын күрсәтүче максат итеп куелды. Аның исеме мәҗбүри рәвештә Наум Шаламанов дип үзгәртелде. 1985 елның февралендә Наим Болгарияда исеме үзгәртелгән соңгы төрек булды. Ул кичергән тиран изоляцияны һәм психологик сугышны түбәндәге сүзләр белән җиткерде. Алар андагы барлык төрекләрнең исемнәрен үзгәрттеләр. 1985 елда кабул ителгән карар белән мин февраль аенда исеме үзгәртелгән соңгы кеше идем. Аның 1986 елда Австралиядә узган дөнья кубогы вакытында Төркиягә күченүе спорт дөньясын гына түгел, ә салкын сугыш дипломатиясында тетрәндерде. Ләкин Наимның 1988 елгы Сеул Олимпиадасында Төркия исеменнән катнашуы бюрократик киртәләр белән тоткарланды. Халыкара кагыйдәләр буенча илләрен алыштырган спортчылар, әгәр элеккеге илләре рөхсәт бирмәсә, 3 ел көтәргә тиеш иде. Ә Болгария бу рөхсәтне бирүдән баш тартты. Бу тупик Афина һәм Истанбулда Халыкара авыр атлетика федерациясе вәкаләтләре һәм ул вакыттагы федерация башлыгы Хуан Антонио Самаранч белән үткәрелгән яшерен сөйләшүләр аша хәл ителде. Ул вакыттагы Төркия премьер-министры Тургут Үзал дәүләт эшлеклесе катгыйлыгы белән эш итеп, Болгарияга 1 250 000 доллар күләмендә трансфер бәясе түләүне тәэмин итте. Бу түләү дәүләтнең яшерен фонды аша башкарылды. Моны тәнкыйтьләүчеләргә Өзал түбәндәге мәшһүр онытылмаслык сүзләр белән җавап бирде. Сез башыбызны киссәгез дә, мин бу акчаны түләдем. Наим Төркияне популярлаштыруга бәяләп бетергесез өлеш кертте. Дөнья спорт тарихында уелып калган легендар кесә Геркулесы кушаматын аңа 1983 елда АКШта үткәрелгән турнирда америкалылар куша. Наим үз авырлыгыннан 3 тапкырдан артык авырлык күтәреп, физика законнарын һәм кеше шикләрен яңадан билгеләде. 1988 елгы Сеул Олимпиадасы Наим өчен спорт вакыйгасы гына түгел, ә Төркиянең 20 еллык алтын медальләрсез чорына да нокта куйды. 1988 елгы Сеул Наим өчен түбәндәге техник казанышлары белән мәңгеләштерелде. Ул ыргылып күтәрүдә 152,5 кг һәм этеп күтәрүдә 190 кг күтәреп рекорд куйды. Наим барлыгы 6 дөнья һәм 9 Олимпия рекордын яңартып феноменга әйләнде. Бу казанышлары белән ул Time журналының тышлыгында төрек спортчысы буларак күрсәтелде һәм глобаль иконага әйләнде. Һәр легендар карьераның күзе була, ләкин Наимның хушлашуы да аның характерындагы кырыш ихтыярны чагылдырды. 2000 елгы Сидней Олимпиадасында катнашу карары физик яктан иң югары дәрәҗәдә булмаса да, соңыннан уфтанмауга нигезләнгән тормыш фәлсәфәсенең нәтиҗәсе иде. Ярыштан соңгы түбәндәге сүзләр Наимның кыюлыгын күрсәтә иде. 40-45 яшькә җиткәч, чынлыкта кыюрак булсам, мин уңышка ирешә алыр идем дип үкенмәс өчен, мин күлдә батып үлгәнче, океанда батып үләргә әзер идем. Наим Сөләйман улы штанга белән күтәргән һәр авырлыгын Болгарияда зулым күргән ватандашларының тавышын дөньяга ишеттерү өчен кулланды. Ул бу фаҗига турында һәр платформада, шул исәптән Берләшкән Милләтләр оешмасында да җиткерде.
1989 елгы бөек күченү Наим тудырган халыкара басым белән башланды. Ул вакыттагы Болгария премьер-министры Тодор Живковның Төркиягә ишекләрне ачарга чакыруына Өзалның капкаларны төбенә кадәр ачып җавап бирүе Наимның спорттагы җиңүләренең дипломатик нәтиҗәсе булды. Ул гади спортчы гына түгел, ә йөзләгән мең кешегә үз ватаннарына кайтырга мөмкинлек биргән азатлык илчесе иде. Наим Сөләйман улының 9 яшында башланып 24 ел дәвам иткән абсолют өстенлеге бүгенге көндә авыр атлетика белән шөгыльләнүче һәр яшь кеше өчен ирешергә тиешле иң югары идеал. Ул физик шикләрне узып кына калмый, ә ныклыгы, кыюлыгы белән бер милләтнең гомуми язмышын үзгәрткән дипломатик көчкә әйләнде. Аның мирасы бүгенге көндә ирекле яшәгән кешеләрнең тормышында һәм Төркия спортының данлы тарихында яшәвен дәвам итә. Кеше үзенең физик мөмкинлекләрен соңгы көченә кадәр кулланганда, бер үк вакытта милләтнең намусына һәм язмышына шул кадәр тирән йогынты ясый аламы? Наим Сөләйман улы бу сорауга тарихтагы иң ачык һәм иң яхшы җавап. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләгән Төрки дөнья шәхесләре тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында танылган Төркия авыр атлеты Наим Сөләйман улы турында сүз алып бардык. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Türkiye Ovazı Radyosu her vakittagıcha yanıgızda. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Овазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.